Ләкин минең шул кешеләргә ниндәйдер иреклек идеяһын биргем килә. Һин кайда гына булһаң да ирекле булырга мөмкинлегең бар. Ирекле уйларга мөмкинлегең бар. Һинең ирекле эшләргә, һинең үзең нимә эшләһең килә, ниндәй кеше булгың килә, ниндәй генә кеше булмаһаң да, һин кем булырга теләй икән, ул һин ирекле кеше. Һәм шул кайда гына баргың килә, нимә генә эшләгең килә. Шуның өчен дә мин карьера консультацияларына киттем. Чөнки кеше үзенең мөмкинлекләрен белмәй. Кешенең үзенең ниндәй баһа бар икәнен дә белмәй. Шуңа күрә уның элекке эшләгән йөрдәрен, нимә эшләгәнен, шуны баһалап, матур итеп язып, шуңа күрә шулай итеп уны икенче этаптарга, икенче мына эш урындарында ниндәй мөмкинлекләр бар икәнен, шуны күрһәтергә минең һәм уның хайларга ирекле икәнен күрһәткем килә.